Хәйрле көн, дуслар. Көмеш Кыңгырау газетасын ихлас күңелдән ширек гасырлык тарихка ия булу белән чын күңелдән котлыйм. Күңелдә аеруча истә калган Көмеш Кыңгырау газетасының шигары ул вакыттагы хәзер ничектер, ул булайрак яңгырый иде. Көмеш Кыңгырау белән үткән балачак, күңелләрдә мәңге калачак һәм чыннан да шулай булып чыкты. Инде шактый еллар үтсә дә, Көмеш Кыңгырау газеты белән дуслашуыбызга, ләкин инде билгеле, Көмеш Кыңгырауга хәзер инде бик язарга да мөмкинлек тә, вакыт та юк, ләкин шуңа карамастан ул һәрвакыт телгә алына, журналистлар белән үзара сөйләшкәндә дә кемнең кайда басылуы, нинди басмалар белән хезмәттәшлек итүе турында сөйләшәбез һәм шулай ук Көмеш Кыңгырау газетасын минем тарафтан бик еш телгә алына. Аның белән дуслашуым 4-нче класста булды, ягъни 4-нче класста мин сеңлемне җитәкләп алып бардым редакциягә, күрәсең инде үземә генә бик күңелсез булган, аны җитәкләп алып бардым, редакциягә килеп кердек, безне каршы алды ул вакыттагы газетаның баш мөхәррире Нәсимә апа Садыкова, язмаларны кабул итеп алды. Әле шуннан соң да мин инде уйлаган, язманы китерәсең дә, һәм шул мизгелдә ул басылып чыгарга тиеш. Карыйм, бер санын юк, икенче саны килә, һаман юк. Инде 4-нче класс укучысы башым белән туп-туры редакторга шалтыратам, нишләп мин әйтәм, әкият чыкмый микән дип белешә торгач, Нәсимә апа әйтте, фәлән көнне, фәлән санда чыгачак ди, һәм дөрестән дә шулай булып чыкты да. Көмеш Кыңгырау белән инде иҗади яктан гына түгел, дуслыгыбыз инде бар яклап хезмәттәшлек итү булды. Әйтик, ул вакытта Ишалда яшәгәндә мин театр сәнгате мәктәбендә шөгыльләнә идем. Һәм без Зөләйха исемле сабакташым белән Көмеш Кыңгырау газетасы оештырган төрле районнарда, төрле шәһәрләрдә очрашуларда катнаша идек, инсценировкалар күрсәтә идек. Бик күңелле үткән иде ул Көмеш Кыңгыраулы еллар, гомумән бик шундый матур хатирәләр белән күңелгә кереп калган. Бик күп конкурслар оештыра иде Көмеш Кыңгырау газетасы. Әйтик, шуларның берсе иң сөйкемле бала дип атала торган бәйге, ягъни укучылар үзләренең фотоларын беренче чиратта җибәрергә тиеш һәм үзләре турында ниндидер инде белешмәләр. Шул берничә тапкыр үтте ул конкурс, шуларның берсендә мин дә катнашып, төп җиңү дип әйтим инде, төп бүләк ул синең, ягъни инде җиңүченең фотосы бастырылган затлы матур календарьлар чыгаралар һәм аларны очрашуларда, мәктәпләрдә тараталар. Шул конкурста миңа да җиңү насыйп булды. Мин инде ул вакытта ялгышмасам әтәч елы иде. Әтәч сүрәтләгән кыяфәттә фотога төшеп, аны бастырып, үзем турында ниндидер белешмә язамын инде, күрәсең. Шул ахыр чиктә җиңү насыйп булды. Календарьларым инде таратылды. Мин күреп тордым, чөнки ахыр һәрхәлдә инде бик күңелле булып истә калган. Әгәр дә саны китсәң, андый хатирәләр бик күп. Нәрсә әйтергә телим, Көмеш Кыңгырау газетасы чын мәгънәсендә миңа тормышка шундый юл яручы, тормышка шундый бәхетле билет булды дип әйтим. Бәхетле билет, чөнки 4-нче класста ничек яза башлаган булсам, инде хәзер дә дәвам итәм. Бүгенге көндә мин Татарстан Республикасы Дәүләт Советында матбугат хезмәтендә эшлим, ике телдә, русча һәм татарча. Көмеш Кыңгырау биргән шушы чыныгу, беренче адымнар өчен мин бик рәхмәтле һәм аеруча иң зур рәхмәтләремнең берсе әлбәттә Нәсимә апа Садыковага, чөнки ул мине һәрвакыт үсендереп торды, канат куйды. Көмеш Кыңгырау куйган канатларны хәзер җилпи, мин бүген дә шушы журналистика дөньясында очып йөрим дип әйтиммесен. Инде яраткан Көмеш Кыңгырауны ихлас күңелдән кабат юбилее белән котлыйм. Бу безнең уртак бәйрәмебез, уртак юбилеебыз, 25 яшь. Ул инде әле дәрте ташып торган чак, кешенең дә инде матбугат чарасының да шулай булсын. Тугры укучылар телим, югары тиражлар һәм әлбәттә инде кабатланмас мизгелләр. Бәйрәм белән, безнең уртак юбилеебыз белән.